Исәннәрмесез, ТНВда адымнар вакыты җитте. Узып баручы атна нинди вакыйгалар белән истә калачак? Безнең бүгенге тапшыруда. Елның төп сәяси вакыйгасы Татарстан президент сайлый. Татарстан бердән бер регион, без президентны сайлыйбыз. Кайда бер кулга 3 бюллетень, кайда бюллетеньне машина санаячак. 4 сайлау кампаниясе бергә туры килде. Әле мондый хәл булганы юк. Үткәнне белмичә киләчәкне кырып булмый. Болгар белән Зия республика рухи яңарышка ничек иреште? Мен кат әйтсәң дә дөрес әйтелгән бит хәрәкәттә бергә хәрәкәттәргә кирәк. Шушы юнәлештә. Һава торышыма яңа технологияме. Татарстан нәрсә хисабына мул уңыш җыеп ала һәм кайсы чиракта ул ТССРның 100 еллыгына бүләк булыр иде. Быел алгаш көнне уборкаларда республикабызда 5 миллион 200 тоннадан бүген артты. Үстерүе мәшәкатьсез, үзе файдалы, авырлыклары яртышар центнер. Әбәлеше телеңне йотарлык. Сабадагы кабак бәйрәменнән безнең репортаж. Без көне гүбәдияләрне дәген, менә шушылай итеп кабак кушып пешерәбез. Елның төп сәяси вакыйгасы Татарстан кичә, бүген, иртәгә президентны сайлый. Күпчелек тавышын җыйган кандидат республика белән алдагы 5 елда җитәкчелек итәчәк. Һәр вакыттагыча бу вакыйга җәмәгатьчелекнең һәм белгечләрнең аерым игътибар үзәгендә. Кайсы елны нинди сайлау кампаниясын алып карасак та, президент сайлауыннан да активрак узганы булмый. Бу аңлашыла. Быел исә Татарстанда берничә сайлау туры килде. Бездә параллель рәвештә 4 кампания барды. Президенттан тыш район шәһәрләрдә муниципаль депутатлар сайлау, Камар ягында Россия Дәүләт Думасы һәм Татарстан Дәүләт Советына депутатлар өчен тавыш бирәбез. Инде бүген тынлык көне, фирка һәм кандидатлар өчен агитация алып бару тыелган. Шул рәвештә кешегә бер фикергә килү мөмкинлеге бирелә. Быелгы сайлауның үзенчәлекләре һәм тавыш бирү барышы. Гөлнар Сайфетдинова репортажында. Җомга, шимбә һәм төп сайлау көне якшәмбе сайлаулар 3 көн барачак. Конституциягә төзәтмәләр өчен тавыш биргәндә мондый тәҗрибәне кулландылар инде. Бу юлы да эпидемиологик хәлне катлауландырмас өчен сайлаулар берничә көнгә сузыла. Һәм бу 3 көндә 4 сайлау кампаниясе бергә туры килде. Республика президентын сайлау, моннан тыш Түбән Кама округы буенча Дәүләт Думасына, Алабуга округы буенча Дәүләт Советына өстәмә сайлау һәм җирле үзидарәнең вәкиллекле органнарына депутатлар өчен тавыш бирәсе. 4 сайлау кампаниясе бергә туры килде. Әле мондый хәл булганы юк. Ул закон нигезе буенча шулай килеп чыкты. Президент сайлау комиссиясе, муниципаль сайлау комиссия 5 ел үткәннән соң 15 елдан соң менә бу ел алар үткәрергә тиеш. Нижекамский округы буенча, Елабуга округы буенча безнең менә шулай туры килде. Ул да закон буенча. Алар истәмә сайлаулар үтә ул округларда. Мандатлар бушаган ие. Шулай да алар арасында президент сайлауы аерым бер әһәмияткә ия. Очень важным моментом является то, что эта кампания по выборам президента. Сайлауның мөһим өлеше президентны сайлау. Безнең халык беренче кешене сайларга ярата. Аңа киләсе сорокка үзенең ышанычын белдерүне мөһим адым итеп кабул итә. Шуңа да сайлауга барырга тырыша. Билгеле, президент сайлауы башка кампанияләрне ияртеп баручы локомотив булып торачак. Татарстан президенты булып яше 30дан узган, сайлау хукукына ия һәм дәүләт телләрен белгән кеше сайлана 5 елга. Беренче тапкыр республика президенты 29 ел элек 1991 елда сайланган иде. Шул чактан 4 сайлау кампаниясе узды, монсы 5-нчесе. 2 тапкыр төбәк җитәкчесен ил президенты тәкъдиме белән төбәк парламенты раслаган иде. 2012 елдан төбәк җитәкчеләрен кабат халык сайлый. Бу юлы Татарстан президенты кәнәфиенә 5 кеше дә вакыла. Татарстан өчен бигрәк тә бу президент кампаниясе мөһим, чөнки Татарстанның киләчәге белән бәйле ул. Татарстан ул бердән бер регион, без президентны сайлыйбыз. Президент статусы ул бүтән регионнарда юк. Бездә сайлау хукукына 3 миллионга якын кеше ия. Беренче тапкыр тавыш бирергә баручылар 7 меңнән артык. Кайда яшәвенә карап сайлаучыга биреләчәк бюллетеньнәр саны да төрле. Күпчелек участокларда 2 бюллетень президентка һәм муниципаль депутатка тавыш бирү өчен. Соңгысы буенча 7 меңнән артык мандатка 11 мең кандидат дәгъва итә. Шунысы да бар, сайлаучылары 100 меңнән артык булган шәһәрләр Казан, Чаллы, Түбән Кама, Әлмәттә җирле депутатларга тавыш бирү 2 бюллетень буенча барачак. Партия исемлеге һәм 1 мандатлы округлар буенча. Шуңадан да сайлаучылар 3 бюллетень ала. Алабугада яшәүчеләр дә шулай ук. Анда 61 мең сайлаучы Дәүләт Советы депутаты өчен тавыш бирә. Выдается на этих выборах 3 бюллетеня для голосования. Люди расписываются в 2 списках. В одном списке 2 подписи ставятся, во втором 1 подпись. Иң күп бюллетень Түбән Камада яшәүчеләргә туры килә, 1 кулга 4. Бу округка 10 район керә, 454 мең сайлаучы бар.
Түбән Камалар сайлауда бик актив катнаша, күтәренке кәеф белән киләләр. Барлык санитар таләпләрдә сайлау участогында үтәлә. Самый главный вот шул эшкенне биргәнне рәхмәт яусың һәрбер кешенең үзенең вакыты белән. Без һәр вакыт ышаныч белән яшибез, чтобы все было хорошо. Шуның өчен без монда килдек и үзебез теләгән кешеләргә сайладык. Татарстанда 2807 участок, 65 территория сайлау комиссиясе эшли. Йорт яннарында чатыр һәм автобусларда тавыш бирү мөмкинлеге бар. Бердәм тавыш бирү көне, ягъни 13 сентябрьдә стационар участокларда гына сайлап булачак. Шатерларда, автобусларга халыкка булсын, җиңелрәк булсын, җайлы булсын дип кенә 11-дә, 12-сендә генә үткәрәбез. Ул үткәргәннән соң ул сайлау бюллетеннарын сайлау комиссиясына кайталар да, шушы күзәкчеләр алдында барда күрсен дип открыталарны ясыйлар, сейф пакетларга салалар, бюллетеннарны санамыйлар, аларына җыеп куялар, сейф пакетларны инде ачалар. 13 көндә генә сайлау үткәннән соң гына сәгать кичке 8-дән соң гына санар алдыннан көнендә бернинди санау да юк. Бу көннәрдә Татарстан буенча 21 меңнән артык участок сайлау комиссиясе әгъзасы эшли. Зур шәһәрләрдә бюллетеннәрне электрон рәвештә кабул итә торган 43 җиһаз урнаштырылган. Кайсы кандидатка күпме тавыш биргәннәр, беренче нәтиҗә 14-дә билгеле булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Җәй буе дәвам иткән сайлау кампаниясе белән беррәттән урып җыю эше дә тамамланып килә. Республика кырларында игеннең 99% җыеп алынган. Алай гына да түгел, күрсәткеч рекорд дәрәҗәсендә 5 миллион 300 мең тоннага җитә. Уртача уңыш гектарыннан 35 центнердан ким түгел. Әгәр 6 миллион тонна уңыш җыелса, бу ТССРның 100 еллыгына зур бүләк булыр иде дигән иде бу атна башында элекеге авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов. Яхшы уңышның сире нәрсәдә? Һава торышында гынамы, әллә яңа технологияләр кулланудамы? Әллә барысы бергә сәгате минуты белән туры килгәнгәме? Рания Абдурахманова җир кешеләре белән очрашып, шул сорауларга җавап эзләде. Ел башка җилларга караганда айрым җил дип әйтәсе килә. Бөртекләребезнең быел гына 1800 гектар мәйданда булса, шуннан 7000 тонна Валовка җыеп алдык, бу инде 1 гектардан 39 центнердан артык дигән сүз. 51 ел авыл хуҗалыгы тармагында тир түккән Шамил Кушмин әле мондый уңышны күргәнем юк иде ди. Моңарчы иң күбе 35 центнер булган, ә быел исә көзге бодай гектарыннан 50 центнер чыга. Сире уңышның инде җир белән яхшырак ашамалар кертү җиргә. Аннан соң менә соңгы елда хәзер саламнарны бу инде бездә генә түгел, измилчә итеп туратып салабыз. Бу 20 тонна тирес алыштыра дип әйтик тирескә. Аннан соң моногалитный трафны жыл сайын кливер шәчеп 200 гектар мәйданда аны сукалап, әйбәт предшественник була инде. Бу хуҗалыкта 4 комбайн бар. 45 көн дигәндә игенне җыеп та алганнар. Булай тиз җыганыбызда юк иде. Көннәре дә әйбәт булды диләр. Бу инде бик сөендерә, конечно. Безнең үз хезмәтен күрү ул яшәү дигән сүз. Хәзер хуҗалыкның ындыр табагында эш гырлый, бөртеклеләрне урнаштыралар. Быел Татарстан кырларында барлыгы 1 миллион 500 мең гектар җирдә бертекле культуралар чәчелгән. Шуларның 99%-ын җыеп бетергәннәр инде. Без хәзер Лаеш районының Вафин крестьян фермерлык хуҗалыгы җирләрендә биредә урып җыю кампаниясе шулай ук тәмамланган. Бу атнада инде бәрәңге җыюга киришкәннәр. Бәрәңге уңышы да хуҗалыгына карап узган еллардан күбрәк диләр. Монда менә 10 ел эшлим инде. Бәрәңге шул җылдага чәчәгән инде. Быелда шул 300 центнер. Бәрәңге ул әлбәттә башка сюжетлык айрым материал. Без әлегә ашлык турында сөйләүне дәвам итик. Сушылка ашлык кер алдына читартабыз. Питрәш районының бу хуҗалыгында да ындыр табагында эш гырли. Элек бөртеклеләрне беренче кат чистарту өчен генә дә 20-30 кеше кирәк булса, хәзер барда автоматлашкан сменада 3 кеше эшләү җитә диләр. Кайтуын 1000 тонна әйбер кайтайын безгә ашлыклар. Шуның яртысын иттерәбез. Әзерлибез. Менә 500 Ширатын китә, ширатын китә, инде сатылайын, сатыла Казанга. Акбарс Питрәш хуҗалыгының 20 мең гектардан артык җире бар. Яртысы бөртеклеләр. Монда 10-дән артык төрле культура үстерәләр. К уборке мы приступили 27 июня. Кырларда бер үк вакытта 16 комбайн эшләгән. Урак бу атнада тәмамланган. Урожай в целом неплохой. Бу ел өчен уңыш начар түгел, кырларда да, ындырда да эш тәүлек әйләнәсе барды. Коллективның дуслыгы, бердәмлеге аркасында урып җыю эшләре сизелмичә узып китте дисәм дә була. Соңгы елларда гел алдынгылар рәтендәге Зәй районы быел да беренчелекне бирергә җыенмый. Көзге бодай гектарыннан 60, язгысы 37 центнер чыккан. Мондый мул уңыш үстерүнең үз серләре бар.
Безнең районда 4 басулы севооборот оештырылган. Бу чөгендердән соң арпа, арпадан сидеральный пардан соң көзге будай культуралары. Моның ярдәме бик зур инде. Шуңа күрә без көзге культурадан бик югары уңыш алдык. Гектардан 40-60 центнер бөртеклеләр җыеп алу элек рекорд күрсәткеч булса, хәзер районда гадәти хәлгә әверелеп бара. Республика буенча аларга җитүче юк әле, әмма якын килүчеләр бар. Әйтик, Тәтеш, Кукмара, Нурлат, Балташ, Сарман, Минзәлә, Тукай, Актаныш, Буа, Этне районнарында уңыш гектарыннан 40 центнердан артык. Бу исемлектә төньяк районнарның булуы да гаҗәеп. Эң күп уңыш җыйган районнар Буа, Арча, Тәтеш, Минзәлә, Чистай, Алексеевск, Актаныш, Сарман. Гәрчә кайберләрнең чәчү мәйданнары зур булмаса да, әйтик, Буаныкка 57 мең гектар, Тәтешнеке 44 мең генә. Гомумән Тәтеш соңгы елларда сизелерлек күтәрелде. Бу нәрсә белән бәйле соң? Сыннанда елдан-ел күрсәткечләрен яхшырта баралар. Анда теге зур инвесторлар кермәсә дә, хуҗалыклар үзләренең излеклеле технология таләпләренә туры китереп, техник яктан яңарып эшләүләренең сәбәбе. Тәтеш, Зәй, Кукмара кебек районнарның уңыш сире берничә диләр министрлыкта. Моңа 2010 елгы корылыкта тәэсир иткән. Нәкъ менә шул вакытта республика җир эшкәртүнең яңа системасын булдыра. Иң беренчеләреннән булып тора дым саклый торган технология яки ресурс саклый торган технология аның нигезендә тора. Икенчедән, бертүк белән эшләү буенча шулай ук шактый гына алга киттек. Һәм безнең селекционерларыбыз да безнең селекциядә да потенциалы зур булган сортларны чыгардылар. Шунча безнең күбрәк игътибар бирә башладык үсемлекләрне саклау гына түгел, үсемлекләрне үстен яфрактан тукландыруна. Бу атнада Теләче районына эшлекле сәфәре вакытында министр Марат Җаббаров та моны сызыклады. Быелга алгач кына уборкаларда республикабызда 5 миллион 200 тоннадан бүген артты. Кемнең удобрениесен яхшы итеп кертелде, аның бүген уңышы да яхшы, удобрениесез, технологиясыз зур уңышлар алып булмый. 5 миллион тонна уңышны Татарстан соңгы тапкыр 2017 елда җыйган булган. Шулай ук 2008 һәм 2011 елларда ашлык мулдан була. Өметлегенә тыелган 2019 елда җыелган ашлык 4 миллион тонна иде. Былтыргы белән чагыштырганда 1 миллион тоннага күбрәк икмәк үстерә алу, әлбәттә, икътисадка да йогынты ясаячак диләр министрлыкта. Кредитларын каплагач хуҗалыклар техникасын алмаштыра, хезмәт хакын арттыра, ырлык материалын яңарта алачак дигән сүз. Илнең көньяк төбәкләрендә озак вакыт корылык булу сәбәпле ашлык бәясе быел Татарстан өчен кулай. Әйтик, будай 12 сумнан артыграк һәм аңа ихтыяҗ сизелә. Хәтта читтән ашлык сорап килүчеләр дә бар диләр. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруыбыз ахырында авыл хуҗалыгы темасына әйләнеп кайтырбыз әле. Хәзер бу атнаның тагын бер зур вакыйгасына тукталыйк. Россия күләмендә 2019 елның иң әһәмиятле мәдәни проектларын атадылар. Алар арасында Татарстанныкылар да бар. Бу атнада Россия премьер-министры Михаил Мишустин Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка хөкүмәт бүләген тапшырды. Бу аның Болгар тарихи археология комплексы һәм Зөя утрау шәһәрчеген музейлаштыру проекты өчен бирелде. Концепцияның авторы буларак КФУ ректоры Илшат Гафуровны да тәбрикләделәр. Тантанада бүләкләнгән милләттәшләребезне санасак, монда Зөләйха күзләрен ачараманы авторы язучы Гүзәли Яхина да бар. Болгар белән Зөядә төзекләндерү эшләре инде тамам, ләкин бу тема һаман да әһәмиятле булып кала. Чөнки ул безгә рухи яңарыш бирде. Ул үз тарихи мирасыбызның дөнья күләмендәге һәйкәлләрдән һич тә ким булмавын күрсәтте. Мөгаен иң мөһиме, тотынсак, без булдырабыз икәнне раслады. Минтимер Шәймиев башлап йөргән олы проектның ил күләмендә кабат билгеләп үтелүе турында. Рәмзилә Гафиятуллина. Бу зур матур залда актер, режиссер, җәмәгать эшлеклеләр, язучылар, дәүләт бүләген мәдәният өлкәсендә, әдәбиятта, сынлы сәнгатьтә, музыка, театр, архитектура өлкәсендә талантлы әсәрләр иҗат иткән, җәмгыять өчен файдалы һәм кирәкле проектлар булдырган иҗат әһелләренә тапшыралар. Хотелось бы, чтобы такие приятные события никогда больше не приходилось откладывать и переносить. И этот раз был бы исключением в 15-летней истории награды. Хөкүмәт бүләге 2005 елдан бирелә. Ул 2 миллион сум күләмендә. Җиңүчеләр исемлегендә 12 проект. 2019 елгы эшчәнлек өчен аңа Татарстанның беренче президенты, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та лаек. Татарстанда ЮНЕСКО тарафынан сакланучы 3 тарихи урын бар. Казан Кремле аның канаты астына 2000 елда кертелде. 2014 елда исемлеккә Болгар, 2017 елда Зөя утрау шәһәрчендәге Успение Чиркәү монастыре да өстәлә. Әлеге зур эшне Минтимер Шәймиев башлый. Без знаний прошлого, его не оценивая,
невозможно обустраивать будущее. Всего 3%. Сейчас организуем раскопкой. Знаете, какая будет красота. Күпләр ул чакта моңа шикләнеп карагандыр, әмма Минтимер Шәймиевнең тирән ышанычы, республика җитәкчелегенең теләктәшлеге, федераль үзәк инвесторлар, төрле оешма вәкилләре кушылу, гап-гади кешеләр ярдәме әлеге проектны чын мәгънәсендә халыкчан итте. Шушы еллар эчендә Зөя белән Булгарда 50дән артык тарихи объект торгызыла. Таркалып юкка чыгу куркынычы булган тиңсез биналарны махсус корылмалар белән каплау, археологик казылмаларны рәткә китереп зоналарга бүлү, хәзер бары тик 2 илдә генә булган агач музейын ачу. Кеше ышанмаслык әйбер эшләнде, чөнки менә 9 елда туристлар потогы 30 меңнән 540 меңгә җитте, 18 мәртәбә артты. Бу зур проектлар шушы урыннарда яшәүче халык тормышында тамырдан үзгәртте. Болгар шәһәрендә 64 яңа йорт төзелә, 60-ы аерым һәм 4 күп катлысы. Юллар салына, газ үткәрелә, чистарткыч корылмалар куела. Кыскасы, моңарчы күрелмәгән инфраструктура барлыкка килә. Зөя утравында яшәүчеләр дә 22 яңа йортка күченә. Такое внимание к нам. Уважение, доверие к нему со стороны нашего населения. Минтимер Шәймиевкә карата халыкның хөрмәте шиксез, аның тәҗрибәсе, сиземләү сәләте, белеме, теләге үз нәтиҗәсен бирде. Бу проектның уңыш казануы һичшиксез аны Минтимер Шәрипов гамәлгә ашыруына бәйле. Бу проект хәйриячелеккә карашыбызны тамырдан үзгәртте, ул аны халыкчанрак итте. Яңарыш фондына ярдәм итүчеләрнең күплеге шул хакта сөйли. Шушы Болгар, Свияжскийлар белән менә башка үзебезнең тарихы белән шөгыльләнүдә без үзебез үзгәрәбез. Шушы төзү төзекләндерү эшләре эчендә кайный үзем дә күпмедер дәрәҗәдә археолог, төзүче, архитектор булып җитәм бугай дигән иде Минтимер Шәймиев бер интервьюсында. Представлял, что работы много, но я не думал, что это настолько. Күз куркак, кул эшли. Әкияттәгечә ай үсәсен көн үсеп, Зөя утрау шәһәрчеге дә туристларның яраткан урынына әйләнә. Мертвый авыл шикелле инде бу. Хәзер монда шок катасың. Бу урыннарга туристлар ташкыны өзелми, алар икесе дә ел саен республикада кеше иң күп барып карый торган урыннар исемлегендә. Мин кат әйтсәң дә дөрес әйтелгән бит хәрәкәт бергә хәрәкәт итәргә кирәк. Шушы юнәлештә. Без шушы 10 ел буе рухи яңарышта яшәдек, ә ул биргән этәргеч көч бу омтылышны яңа буыннарга да җиткерәчәк. Минтимер Шәймиев әлеге тарихи һәм рухи проектны тәмамлауга яңасына сулыш өрде. Күп телле белемгә һәм бердәмлеккә юл ачучы беренче адымнар мәктәбенең дә шаһиты ишәлебез. Рамзила Афиатуллина, Дина Газалиева, Александр Кирашов, Матвей Шинкаренко, Яңа Гасыр каналы. Без дәвам итик. Хәзер кадак вакыты. Атнаның гаҗәп хәлләре Данил Сафаровта. Исәнмесез. Үзәк каналларда Америка, Украина, Евросоюз һәм НАТОларга бер җыелма исем кулланалар. Безнең көнбатыш партнерлар. Һәм маншыйлар шул партнерларны. Кай вакыт шикне дә узып. Менә бу атнаны МИД вәкиле Мария Захарова Сербия илбашының Трамп белән очрашуын основной инстинкт киносы белән чагыштырды. Шуннан да, әлеге фотога күз салсаң, ике президент очраша димәссең. Икеле алган укучыны директор бүлмәсенә чакыртканнар кебегрәк димме соң? Шулай да Захарованы аңламадылар, тәнкыйть иттеләр. Эш шундыйга барып җитте ки, Путин үзенең серб хезмәттәшеннән гафу үтенергә кирәк тапты. Дипломат Захарова бик үк дипломатичный хатын булып чыкмады бит әле. Дипломатын тоттырып, сау бул димәгәйләре. Перебор. Тулы өлкәсендә 90 яшьлек әби үлә. Мәскәүдә яшәүче ир туганы аның фатирын җыештырганда Страдивари тамгасы белән борынгы скрипка табып ала. Мондый уен кораллары дөньяда санаулы, алар миллионнарча доллар торырга мөмкин. Тулы өлкәсендәге шаккаткыч табылдык турында язмаган һәм күрсәтмәгән матбугат шарасы калмады. Миллионнар исе тойган ир-ат скрипканың оригиналлыгын тикшерергә дип белгечләргә мөрәҗәгать итә, һәм ул ахыр чиктә ялган булып чыга. Эх, илебез халкы долларлы миллионерларга артта язган иде дә булмады. Хәер, Страдивари ул хәчтүрешләр өчен генә скрипкалар ясаган диләр. Барабаннарын табасы иде менә. Страдивари для лохов скрипки дел, а для нормальных пацанов барабаны. Коронавирус әле бетмәде. Сандра исемле маймылда ялганларга бирмәс. Зоопаркка килгән кешеләрнең антисептик белән кул сөртүләрен күргән орангутанг үзе дә һаман кулын юа башлаган. Маймылга битлек һәм перчатка кияргә өйрәтеп булыр иде, ә кешеләрне өйрәтә алмассың. Индонезиядә коронавирус белән булай көрәшәләр. Битлек кимәгәнсең икән, табутка ятасың. Базардагы тикшерү вакытында шулай 50дән артык кеше теге дөнья белән танышып алган. Икенче юлы катафалк алып киләбез дигәннәр.
Бездә Собчак туеннан калган катафалк бараны биреп торабыз кирәк булса. Катафалк һәм табут темасын дәвам итеп. Бу атнаны Томский шәһәрендә үзенчәлекле бәйге булды. Кабер казучылар ярышы. 5 шәһәрдән җыелган көндәшләр арасында иң җитез дип томскилылар танылды. Каберне 52 минутта казып атканнар. Менә шундый креатив. Хәтта Собчакның да башына килмәс иде. Туй катафалкында ире белән әйләнеп яткандыр. Һәм бүген соңгысы авыл хуҗалыгы темасына кайтабыз. Икътисады яктан кыен ел булуга карамастан, 2020 авыл халкы өчен мул ел булырга охшый. Менә бүген республикабызның зур шәһәрләрендә көзге ярминкәләр ачылды. Беләсезме, анда бәрәңгедән кала тагын нәрсә бик күп. Әйе, кабак. Кабакның быел 20-30 килограммлары да бар. Бүген моны Сабада 17-нче ел рәттән уздырылучы кабак бәйрәменә барып күрдек. Баксан, Казан артында яшәүчеләр шушы чарада катнашу өчен генә булса да кабак утырта башлаган икән. Тиз үсә, артык таләпләре юк, кешегә дә, хайваннарга да файдалы диләр. Күп сөйләп тормыйк. Кабак бәйрәменнән Фәйрүзә Мәҗитованың көзге репортажы. Монда тагын икенче төрлесе бар инде. Бакчасы тулы кабак. Быел да уңышы мул. Сабаның Оет авылында яшәүче Марсель Мөхәммәтов 5-нче көз әнә шундый күтәрә алмаслык кабаклар җыеп ала. Тишеп киткәндә генә су сибәргә кирәк, су сибәргә кирәкми. Чөнки күп су сибәсен икән, ул күп суны сорый. Әгәр дә син күп су сипмисең икән, аның тамырлары тирәнгәрәк китә дә, ул үзе суны эзләп таба. 2 машина уңышны ул инде без килгәнче юк сарайга алып кайтырга өлгерә. Истәлеккә телефонына төшергән, 4 тоннлап чыккан. Юкка гына утыртмыйлар, файдасы күп ди. Бу кабак ашаган малларның ите бик тәмле була. Шуңа күрә бу кабакны иң беренче мин маллар өчен үстерәм. Инде яшьләрен, кичкәрәкләрен үзебезгә. Бу иң зур кабакларны арбага төяп ярышка алып бара. Сабыр районында ул 17 ел элек башланган традиция. Кабакчылар бүген бер мәйданга ямьле Саба яр буена җыелды. Монда кабак бәйрәме үтә. Яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк. Кабактан эшләнгән әйберләрдән күзләр камаша. Аларны оста куллар түгәрәгендә ел буе ясыйлар. Монсында мультгеройлар безнең. Монсында безнең өйләр номинациясе. Кабак бәйрәменә һәр оешма менә шулай зурлап әзерләнә. Бәлешләрдән өстәлләр сыгылган. Кабактан ни генә пешермиләр. Кайнатмасын да ясыйлар, ашын әйтеп тә торасы юк, сок чыгаралар, хәтта тузлыйлар да икән. Бу сезон вакытында инде кечкенә гүбәдияләрне дәгән, менә шулай итеп кабак кушып пешерәбез. Ва гүбәдиядә зурны даган, монда кабак тыккачтан икенче төрле бик тәмле була. Кабактан нәрсә җаның нәрсә тели, хәзерге вакытта бөтен нәрсәне әзерләп була. Вареньедан алып, бәлешкә, монтыга кадәр. Яшь чагында ул да кабак үстергән. Хәзер кабак аның китапларында. Теләчедән 85 яшьлек Гамилә Гәрәева бу бәйрәмгә елда шигырь язып килә. Конкурска барырга мин дә кабак утырттым. Атка тия барыбыз дип күршемне дә катырттым. Күршем чәчте, мин дә чәчтем. Капма каршы бакчага. Күзләр җиткәч хайран калдым. Улы кабакларым үскән күрше бакчада. Быел иң зур кабак Сайфетдиновлар гаиләсенеке 47 килограммга җиткән. Үстереп карыйк дип беренче ел утыртканнар. Хәзер атаклы кабакчылар. Су сиптек, шүпләрен утадык. Җирне йомшартып һәм иң мөһиме күңел биреп. Кабакка бөтен нәсел белән су сибеп, шайтып кара үстердек. Күңел биреп, киләсе елларга да Алла бирсә, зур кабак үстерәбез дип шандырып, шушындый мотор бәйрәмнәрдә катнашабыз дип шандырып калабыз. Төрле номинация йөзләгән катнашучы тонналап кабак. Уңыш бәйрәмендә әйтерсең бөтен Казан арты катнаша. Балташ, Күкмара, менә арчалар яңа гына килеп җиттеләр зур кабаклары белән. Тләшәләр, питрәшләр киләләр. Безнең инде бу менә Казан артындагы шушы зур бәйрәмгә әйләнде. Яслы бакчалар килә, мәктәпләр килә, авыл җирлекләре килә, шәхси эшмәкәрләр киләләр. Балташтан килдек, шул бәйрәм турында ишетеп, бик ошый бәйрәм, бик мотор. Ел саен катнашабыз, шундый бу бәйрәмне яратабыз. Менә ике балам һәр мәктәптә укый, берсе садикта, поделкалар да ясыйбыз. Пироглар алдым, менә монда кекслар алдым, бәлеш алдым. Мин әни шул хәтле яраталардым, әни өчен. Буларны җыеп кайттым әле, үзем кашан пешерәм әле. Монда бит әзер. Кабак үстерүчеләр районда да, бөтен республикада да арткан. Аның төрле сортларын үстереп карыйлар. Карап торышка Казмыйнна охшаганы Буа шәһәренең Көнбатыш бистәсендә яшәүче Илсөяр Шиһабетдинова яшелчәләре. Алар елына бик каты яраталар. Салкында үсмиләр.
Бүген башланган республика ярминкәләрендә дә дистәләгән тонна кабак тәкъдим итәләр. Сораучылары да күп. Шуңа аны үстерүче фермерлар саны да күбәя. Эш точка бакчамда үземнең минем әбиемнең бакчасында һәм үземнең бакчада эш бакчада үстерәмен. Һәм миңа бу бик файдалы. Моның бу хезмәт минем өчен бик бу шөгыль файдалы. Көз буе республика халкына китергә җыенабыз. Шулай ук кышында без аны саклый торган безнең урыннарыбыз бар. Сакланган продукцияны без республика халкына тәкъдим итәчәкбез. Безнең табигый шартлар кабак уңышы өчен кулай. Шуңа далар кочакка сыймаслык булып зур үсә ди белгечләр. Аны үстерүчеләр сирен белмәсәң үсми ди. Кабакның файдалы булуы берәүгә дә сер түгел. Сирен белгәннәр бүген ярты республиканы шаккатырды. Америкада кабаклы Хэллоуин, Германиядә үзләренчә уңыш бәйрәме гөрләгәндә, Татарстанның Саба районы аларга үзебезчә татарча итеп кабак фестивале белән җавап бирә алыр иде. Саба районынан Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу атнагашулар кем әле сайлауга бармады, сезнең тагын бер көнегез бар. Республиканың киләчәген бергәләп корыйк. Сау булыгыз.